точные даты, определяющие рождение учителя на земле. Но все, что создано умом, талантом, руками людей, берет свое начало в учительстве. Менә инде 36, 36 ел шушы педагогик өлкәсендә хезмәт итәм. Буласым килгән иде офицер, ләкин хәрби училищега керә алмадым. И военный кафедрага педагогический институтка барып кердем. Мин спорт педагог э, военный кафедрасын бетереп, Биектау районының Битаман авылында эшләдем. 92 елда Мәдәни мәктәбендә физкультура һәм тормыш иминлеге нигезләре укытып хезмәт куям. Быелгысы елда стажым 6 ел. Яратып, улар белән утырырга кирәк. Улар белән уртак тел табып, бер-беребезне аңлап, шулай хезмәт куябыз. Шушы профессияне сайлауга мин бер дә үкенмәдем. Балаларны яратып, хезмәтемне яратып, хезмәт куям. Хезмәт куясы иде.